Камераға өзінің температурасы қойыла. Әлмәттәге авыл хуҗалыгы кооперативының яшелчә саклау склады 5 ел элек грант акчаларын кушып төзеп чыгалар. Төрле сорттагы 3000 тонна кәбестә үстерәләр. Аңа өстәп суган, кишер. Әмма складлары булса да яшелчәләрне күпләп озак саклый алмыйбыз диләр. Барлыгы 800 тоннана керә бу плодохранилищега. Әгәр дә менә без монда бәрәңге генә үстерсәк, бәрәңгене валым тутырсак камераларга 3000 тонна керер иде. Но овощи, яшелчәләр олай не хранятся. Олар хранятся в камерах, в контейнерах. Тагын шундый эш бинасы алырга уйлыйлар. Өметләре авыл хуҗалыгы министрлыгының субсидия программасына төзеп чыккан чиракта яшелчәләрне күпләп сыйдыру мөмкинлеге булачак. Алар әле башка төбәкләрдән дә кайтара. Быел бәрәңге бит уңмады Татарстанда. Үзебезнең халыкка бәрәңгене җиткерер өчен без каян гына ташымадык. Узган ел республикада уңыш уңмады. 2 миллион 353 мең тонна ашлык җыеп алына, 1 миллион тоннадан артык бәрәңге һәм яшелчә. Кытлык килеп чыкты, нәтиҗәдә яшелчә бәясе артты. Кәбестә хакы 3%-ка якын, кишер 43, бәрәңге 60%-ка ук. Организацияларда 2200 гектар мәйданда игеләйде яшелчә, 4000 гектар тирәсендә игеләйде, 3800 дөресрәге игеләйде бәрәңге. Бүгенге көнгә без аңа менә бу хуҗалыкларның планнарын сорап алдык. 5000-гә якын бәрәңге утыртырга телиләр. Көтәбез тоже 10%-ка артуны яшелчә мәйданнары буенча. Бүгенге көндә үзебезнең республикага менә ашау өчен генә дә бәрәңгене ел дәвамында җиткерерлек пока безнең продукция юк. Быелдан бәрәңге һәм яшелчә үстерүчеләргә субсидия түләнәчәк. Мәйданнарны саклап калучыларга гектарына 25 мең сум, 10%-ка арттырган чиракта 40 мең сумга кадәр. Бу максатларга 90 миллион сумлык дәүләт ярдәме каралган. Әмма үстергән чиракта да саклау мәсьәләсе килеп баса. Бу атнада коллегиядә президент үзе бу мәсьәләгә игътибарны юнәтте. Прошлый год показал наши слабые места. Это овощеводство. Был определенный дефицит овощей, и это было связано, дефицит порождает рост цен. И, конечно же, данный вопрос можно решить, создавая овощехранилище. 9 объектов планируется, ну и, конечно же, они нуждаются в поддержке. Мы будем обращаться в Министерство Российской Федерации, чтобы сумма поддержки была увеличена с 20% до 50%. Районнардан келген бәрәңгене, яшелчәләрне шул конвейердан төшеп, юып, чистартып, конвейердан чиста булып упаковкаларга китә. Менә бу Казандагы кулланучылар кооперативы. Складлары зур түгел, 1 юлы 300 тонна сыйдыра ала. Упаковка итеп, холодильникларда складта тора. Ресторан, кафеларга киткенче тора монда. Зур кибетләргә тәкъдим итәбез. Алар үзләренең цехларында аның белән инде пешерәләр, әйбер эшләр. Яшелчәләрне һәм бәрәңгеләрне без халыктан җыябыз. Безнең инде һәрбер районнарда загат конторалары эшли. Без алар аркылы халыктан бу яшелчәләрне үзләштерәбез инде. И безнең президентның программасы бар. Яшелчә теге орлыкларын безгә инде алырга мөмкинлек бирәләр. Илдә үстерелгән яшелчә һәм бәрәңгенең яртысы шәхси хуҗалыкларда җитештерелә. Соңгы 5 елда бакчада үстерүчеләр 20%-ка кимегән. Ярдәм йөзеннән быелдан федераль субсидия карала. Шушы чаралардан нәтиҗә булыр дип көтелә. Гөлнас Сәйфетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Алмаз Зыядинов, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.